Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Qadrli dostlarım, bugün men sizga Ildar Yuziyev yazgan "Yaramayga qaramay" degan bir şiir o'qib eshittirasım kela. Ул Әнгам Атнабаевка арналган. Рәхим итеп тыңлагыз. Ярамайга qaramay. Уйлыйсыңдыр, Казан минем яткарымны сакламай. Кызлар сине онытмыйлар, ялгышасың, Атнабай. Уйлыйсыңдыр, Казан минем шигырьләрне ятламай. Бу уеңда дөрес түгел, ялгышасың, Атнабай. Уйлыйсыңдыр, пьесаларым сәхнәләргә атламай. Иң зур хатаң шушы синең, ялгышасың, Атнабай. Уйлыйсыңдыр, Казан сөйли, җырымны кабатламай. Бу хатаңның иң олысы, ялгышасың, Атнабай. Мондый олы ялгышулар зур шагыйрьне акламай. Шул ялгышны төзәтергә вакыт инде, Атнабай. Тамашачы һәм укучы бу ялгышны якламай. Казанның да үз шагыйре, җырчысы син, Атнабай. Казанда бүген шагыйрен төзәлми, кычакламай. Шигырьләрең күңелгә май, пьесаларың сәхнәгә җай. Афарин, и Атнабай. Нишләп әле олы исем Атнабайга ярамай? Син күптән халык шагыйре, ярамайга карамай. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Гүзәл Яппарова укыды.